Исәннәрмесез, саулармысыз? Менә шушы тостымал астында бүгенге тапшыруыбызның иң тәмле ризыгы була. Беләсегез киләме? Әйдәгез. 1, 2, юк. Әле аның өчен минем кадерле кешем һәм шушы рубриканың топ остасы минем әниемне каршы алабыз. Әйдәгез, каршы алыгыз. Менә мин әнидән башка әлбәттә бу сәхифәне башлый алмыйм. Әни, исәнмесез? Бүген без нәрсә пешерәбез? Әйдә, без синең белән икебез тартабыз. 1, 2, 3. Менә бу атала безнең Шүлмәк. бәлеш. Әйе. Чөнки аның эче ошаган бәлешкә, ә тышы шулай бәлешкә, ләкин кичкенә формада. Хәзер бу ризыкны ничек пешерергә без сезне өйрәтәбез. Шүлмәк бәлешне әзерләү өчен менә ниләр кирәк була. Камырга 500 грамм он, 200 грамм сметана, нәкъ менә кибетнеке, 200 грамм атлан май, 3 йомырка, шуның икесе кирәк була камырга, тагын берсе шүлмәккә ягар өчен, туз һәм борыч. Алга таба эшлеккә 300 грамм сыер ите, 2-3 бәрәңге һәм 2 баш суган. Шулай итеп башлыйбыз. Атланмайны шакмаклап бүләбез һәм он белән кушабыз. Икесен бергә кул белән яхшылап уабыз. 200 грамм сметана белән 2 йомырканы кушабыз. Камырны кулга ябышмас хәлгә җиткәнче басабыз. Ишлекне әзерләүгә күчәбез. Сыер итен, бәрәңге һәм суганны вак шакмаклап турыйбыз. Туз, борыч кушабыз. Барысын бергә яхшылап болгатабыз. Шүлмәк бәлешнең формасын әзерлибез. Камырның бер өлешен шиметеп алабыз да кул белән әвәлибез. Аннан соң шул камырны пиала эченә җәябез. Пиала эчендәге камырга ишлекне салабыз һәм җөйләрне яхшылап шиметеп чыгабыз. Шүлмәк бәлешне ипләп кенә пиаладан чыгарабыз. Калган камырдан шүлмәккә бизәкләр ясыйбыз. Противеньга махсус кәгазь җәябез. Аны үсемлек мае белән сөртәбез. Шүлмәк бәлешләрне майланган противеньга тезәбез дә, бер йомырка сытып һәм чынаякта булгатып, шүлмәкләрнең өстен шуның белән ягабыз. Алай эшләгәндә шүлмәк бәлешкәйләр тагын матурак кызарып пешәчәк. Духовканы 200 градуска җиткереп җылытабыз һәм шүлмәкләрне сәгать ярым 2 сәгатькә озатабыз. Шулай итеп, шүлмәк бәлешләрегез тел йотарлык тәмле булсын. О, менә 2 сәгать вакыт үтте. Нәкъ менә 2 сәгать тотарга кирәкмеш тә. Но синең шундый яраткан бер гадәтең бар. Кайнар әйбер чи булмый дип әйме? Аллага шөкер, әнием дустым да ничә тапкыр әйбер пешергән булды. Менә мин үз гомеремдә хәтерләмим. Бер ризыгының чи булганын. О, әни димәк шурпасы булырга тиеш аның, әйме? Агып чыга алмый инде ул, әйме төбеннән? Әйбәт кенә җибештерәсең дә. Әни мин сүзен ишек астына куярга ярамый, ләкин шул вакытта кем белә, бәлки безнең духовка бераз тилеләнеп киткән. Һәм бераз Камырны шаккара. Икенче төрле әйе, бу бәлешнең кенә аерыла бит монда, чөнки сметана да бар, каймак та бар бит. Каймак 200 грамм. Каймак икәндә. Сметана 200. Бу дөресен дә песочный тестога ашалган, әйме? Ну, икенче төрле дә бар тәмле бу. Кызык. Нәрсәгә дә ошаган? Ләкин аңламыйм, ниндидер бер таныш әйбергә. Менә шунда рецепт. Шүлмәк бәлеш дип атала. Әгәр дә рецептында нәрсәдер аңлашылмаган икән, языгыз, җавап бирербез. Әни, синең безнең тамашачыларга ниндирәк теләгең бар? Нәрсә телисең син алардан? Тырышыгыз, пешерегез и от души ашагыз. Әйе. Ә без сезнең белән сау булашабыз. Пока-пока. Пока.